Тарих күзегеннән караганда 20 ел әллә ни күп вакытта түгелдер, ә гимназия өчен ул тулы бер гомергә тең. Төзелеш эшләре Мөслим хуҗалык ара төзелеш оешмасы башкарды. Мәктәп төзелешенә өлеш кертүчеләрнең юбилей чарасында күзләре шатлыктан елады. Хисләрне әйтеп бетерлек түгел, чөнки инде чакыру көненнән уже искә төшә башлаган идем. Нинди вакыйгалар, нинди хәлләр, ничек әзерлек, ничек үтте, барсында күңел тулган, барсында искә төшерде. Бүген дә кызларны күргән идем, укытучыларыбызны, җегетләребезне, вакыттагы берсе дә үзгәрмәгәннәр, бөтенләй шул хәтле матур, шул хәтле сөйкемле елмаючан һәр вакыттагыча. Укучылар 2 сменада белем алганда Мөслимгә 3нче мәктәп бик кирәк иде. 2003 елның ноябрь аенда гимназия 3нче урта мәктәп исеме белән тантаналы шартларда үз ишекләрен ачты. 840 укучыга исәпләнгән 3 катлы мәктәпне ачу тантанасында Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев та катнашты. Гимназия 20 ел буе менә хәзер балаларыбызга белем һәм тәрбия бирә. Бу инде балаларга белем һәм тәрбия бирү ата-аналар өчен дә, безнең бабайлар өчен дә, барлык җәмгыять өчен дә бик зур нәрсә инде. Чөнки менә без балаларыбызны шушында тапшырып, без ышаныч белән тапшырабыз инде аларга төпле белем һәм тәрбия бирәчәкләрне. Гимназия тирән белемле, көчле ихтыярлы шәхесләр тәрбияли. 20 ел эчендә гимназияны барлыгы 746 11нче сыйныф укучысы тәмамлаган, шуларның 116-сы укудагы аерым уңышлары өчен гимназияның бүгенге үзенең тарихы, үзенең традициялары, үзенең уңышлары һәм инде һәрвакыт хезмәткә җанын көчен тәнен биреп эшләүче укытучылар һәм тырыш укучылары белән инде ул районда гына түгел, республикада һәм Россия күләм, ил күләм, бөтен дөнья күләм танылган укучыларын уңышлары белән инде ул дан казана. Никогда не возникало шундый менә уйлар, чтобы минем китәсем килә гимназиядә. Мин һәр вакыт горурлана идем үзем мәктәбемә, һәр вакыт ярата идем. Укытучылар, мин бу мәктәптә укуым белән бик бәхетле. Бу мәктәптә укыр өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Безнең укытучыларыбыз бик зыялы, белемле, без аларны бик яратабыз. Бу көнне гимназия коллективы бик күп котлаулар һәм тәбрикләүләр кабул итеп алды. Бәйрәмне укучыларның җыр биюләре дә бизәде. Район мәгариф идарәсе бүләккә принтер алып килсә, Мөслим хуҗалыгы оешмасы 20 000 сумлык сертификат бүләк итте. Сыйфатлы белем бирү өчен материаль техник базаның нык булуы да мөһим. Мөслим гимназиясының 2 ел рәттән химия һәм биология фәннәреннән 100 баллы укучылар әзерләүне күздә тотып, биология кабинетына 1 350 000 сумлык җиһазлар кайтару да күздә тотыла. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.